Сәлем, қадірлі телевизор қараушы достарыбыз. Сіз ТМТV каналында барушы музыкаль қоймақ тапшыруын қарайсыз. Аның бүгінгі қабатланмас алып барушысы мен, Кореев театры артисті Алсу Шакирова. Шығарылыш дәвамында шәп клиплар қарарбыз, матур композицияләргә қушылып жырларбыз, бейербіз, һәм барлық артистларны тиешлі басқышлар бойынша орнаштырырбыз. Сіз әзірдір деп үмітләнәм. Башлыйбыз. Алға барабыз, матур татарча жырлар тыңлыйбыз һәм дәртле чыгышлар карыйбыз. Филус Кахиров музыкаль сәяхәтебезгә карлы, буранлы жыры белән контраст өстәп җибәрергә инде әзер. Киттек! Хит парадыбызның чираттагы баскычында Азалия Вәлиева басып тора. Һәм йөрәкләргә үтеп керердәй клибы белән безне сөендерә. Игътибарыбызны телеэкраннарга юнәлтик һәм балачак дөньясына чумыйк. Экраннарда сынамышлар. Ел яхшы клипларга да уңдырышлы булсын дигән теләктә чираттагы чыгышка күчәргә тәкъдим итәм дуслар. Телеэкраннарда Ленур Биктимиров. Популяр башкаручылар, матур татарча җырлар һәм сыйфатлы клиплар нәкъ менә музыкаль каймак тапшыруында дуслар. Сүзләребезне исбатлап, чираттагы резидентыбыз Лилия Ишемьярованы каршы алыйк. Календар битләрендә әле яз бетеп, җәй җитергә дә өлгермәде. Ә телеэкраннарда инде кызу җәй, мәхәббәтле, матур композицияны бергәләп тыңлыйк һәм җәйге клипны карыйк. Чираттагы катнашучыбыз Вадим Захаров. За здоровьем круглый год вас Чувашия зовет. Исцеляет на ура. Здесь природная вода. Хвалит весь честной народ. Волжский сероводород. В мир здоровья, красоты приезжай сюда и ты. Действуют сезонные скидки и спецпредложения. Имеются противопоказания. Необходима консультация специалиста. Тышымсызлый. Әвезнең тешләр сызламый. Алдында тикшертеп торабыз. Хәзер монда консультация, 3D сурәт һәм компьютер томографиясы нибары 2000 сум. Тешләрне профессиональ чистарту 3800. Корея имплант
Командасы 20 мең сумнан. Алден клиникта заманча инструментлар, материаллар, диагностика һәм давалауның югары стандартлары. Тулырак 562-07-08. Каршы йогынтысы булуы мөмкин. Табиб белән киңәшләшегез. Галимнәр әйтүенчә, бүләкләр белән сөйгән ярларын куандырып торган парлар бәхетлерәк була. Чираттагы клипта моның ачык мисалы. Телеэкраннарда Рамил, Рамилә Хайретдиновлар бергәләп карыйк һәм тыңлыйк. Дуслар, сез безне социаль челтәр Дуслар, сез безне социаль челтәрләрдә эзләп таптыгызмы әле? ВКонтакте төркемебез һәм Telegram каналыбыз сезнең өчен эшләп килә. Барыгызны да көтеп калабыз. Рәхим итегез, лайклар куярга онытмагыз. Без исә Арина Юртаеваны каршы алырга онытмыйбыз. Игътибар экраннарга. Ниһаять, барыбыз да түземсезлек белән көткән җәйгә һәм музыкаль каймак тапшыруының яңа чыгарылышына вакыт килеп җитте. Шушы позитив нотада чираттагы инструменталь клипка күчәргә тәкъдим итәм. Разил Камаловны бергәләп каршы алыйк. Аваз. Эфир киңлеген эстрадабызның матур парына тапшырабыз. Нәкъ менә Ризат һәм Зинира Рамазановлар сыман яратып, яратылып, моңланып яшәргә насыйп булсын. Игътибар экраннарга. Төшеребез. Хит парадыбызның абсолют лидерын атар алдыннан барлык катнашучыларны да искә төшеребез. Киттек. Yaradı deyip oyladım, aşağını katladım.
Biz yaratkan yarılar eni buldu gökten. Bizning uğramda da şeyler demek ötken. Yıllar işitirler oyulup tümle. Yeni yaradan sine bilmesin. Bunday rahat sinen yanda bulgaç, doyu sinen solışın. Bulsan ide ming'a g'amlik yar, seni bo'la gitgan yozmishim. Akar bulup ko'rmayman o'shlarimga, bo'ron bo'lib olmayman qishlarimga. Midlaringdan urmayman kelib qo'nib, og'ardim men qardim yangi oqqarime. Май айы салкын көннәргә бай булса да, язны күңелле һәм истә калырдай итеп үткәргәнсездер дип өметләнәбез. Иң мөһиме, күңелләрдәге кояш бер кайчан да сүнмәсен, җылытып торсын. Шулай ук ТМТВ каналы да тынып тормасын, сыйфатлы клиплар артып кына торсын. Нәкъ менә шундый теләкләр белән алга барабыз һәм Эльвинаның чыгышына күчәбез. Мәхәббәттән кашып китеп барам, ялкынында куркам януда. Мәхәббәттән кашып Йомгаклар чак Вакыт дигәннәре күз ачып йомганчы узды да китте. Тапшыруыбызны йомгаклар чак җитте. Без исә үз эшебезне тиешле дәрәҗәдә башкардык дип саныйм. Сыйфатлы клипларны барладык, хит-парад катнашучыларын тиешле баскычлар буенча урнаштырдык. Музыкаль каймак тапшыруын бүген мин, Кореев театры артисты Алсу Шакирова алып бардым. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз. За здоровьем круглый год